Müslim rayon üzəgi yollar asfalt, uramlar yoqdı, su taşlayan şişməsindən kile. Başqarılған işler күз алдында. 2 yıl devamında kooperativ uramı sötüp jıyıldı diyerge bula. Uramda ür-yangadan asfalt jayıldı, yeşil zona yasaldı. 1000'e yakın yoqtırtqış urnaştırıldı. Uzgan yıl Boqşa, Bank, Vahitov, Tataristan, Gagarin, Pushkin, Oktyabr, Tuqay uramlarında da rekonstruksiya işleri başqarıldı. Külemli işlerinin ikincisi ık boyunda kileşek barkı tizili. 1,5 kilometr uzunluğunda eremeşi startılıp biride bugün yollar yasaldı, trotuar jayıldı. Teatr işlendi. Birdemlikte küçtü Müslim Ауыл жерлеге Башқарма комитеті жетекшісі Рунар Сахбетдинов. Соңғы 2 жылда Жаңарыш микрорайонында да юллар ясау бойынша күләмле эшләр алып барыла. Узып киткән 2019 елда бирдә урнашкан 7 урамда барлыгы 8 километр юллар ясалды. Аларның берничәсендә әле яшәүчеләр дә юк. Бу эшне МОЗ җәмгыяте башкарды. Катмышта күп балалы гаиләләргә бүленгән җир участоклары бар. Әлеге территорияга кайчан ут һәм су керә. Боқша урамында су юк, тықырықта ут янмый. Müslim Ауыл жерлеге жиынында яңгыраган сораулар бу. Катмыштагы җир участокларына бәйле төп проблема барлык җир участокларының да рәсмиләштерелмәвендә, диде район башлыгы Müslim Ауыл җерлеге советы рәисе Рамил Муллин. Шуңа бәйле ул инициатив төркем табарга киңәш итте. Бакча урамына су кертү буенча аерым сөйләшү булачак. Урамнарны яктыртуга килгәндә, кайда да булса ут янмый, су юк яки башка проблема бар икән, бердәм диспетчерлык хезмәтенә хәбәр итәргә кирәк. Телефоны 24601. Март айында безгә сессиялар үткәч, ул урамда халкы белән махсус игъланны биреп, безгә бер җыелып аларга кирәк булды. Һәрбер урамда. Әйткәнчә, менә ул Садовый да бар ул, Октябрьский, там беренче урам инде безнең. Аларның списогы бар инде. Бүгенге көндә Аллага шөкер, Müslim Башкарма комитетының рәисе Сахбетдинов Рунар эшли башлаганнан соң юлыбыз ачыла, шуп җыела. Инде безнең тирәгә килсәк хәзер, мин инде үзебезнең район җитәкчесе Рамил Хәмзә улына зур рәхмәт әйтәм. Безнең якка килгәч, кеше аптырап кала. Чөнки тирә-ягыбызда күл, яшеллек. Кайсы тармакны гына алма, мәгарифне алма, сәламәтлек саклауны, культураны басында да үсештә. Үсешне күрәбез. Шулай ук яңа объектларга килә, ул кооператив урамының ремонтланган, ул парклар, скверлар, ул аклыя барысы да күңелне дә, күзне дә шатландыра. Müslimгә килгән сайын нинди дә булса яңалык, нинди дә булса үзгәреш, диде районның кураторы, Татарстан Республикасы Урман хуҗалыгы министры Равил Кузюров. 2 ел менә сезгә йөрим, никатлык килсәм дә, гел нәрсә булса да үзгәреп тора. Шундан да инде хезмәтегез өчен бик зур рәхмәт. Сездән бергә эшләмәсәгез, аңлашылып, гаваны поддержать итмәсәгез, ул менә шундый уңышларга кадәр җитеп булмый. Без эшләгән чорда мондый күләмле эшләрне без күз алдына да китермәдек. Чөнки аның төрлечә генә була, еллар шулай булды, финанс мөмкинлекләре шулай булгандыр. Менә бүгенге көндә без мин инде Müslimдә яшәүчеләрнең күпчелегенең фикерен мине хуплый торгандыр дип уйлыйм. Эшләнгән эшләр барысы да халык өчен, кеше мәнфәгатьләре өчен эшләнүе безне бик нык сөендерә. Быел да күләмле эшләр башкару өчен үзара салымны вакытында җыярга кирәк. Аңа дәүләт ярдәмендә алган чиракта җирлегебезне төзекләндерү буенча тагын да масштаблырак эш башкарып булачак. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Müslim телевидениесе.